Һәм бүгенге ахыры хадис бар иншаллах. Меңенче хадис عن سبرة بن أبي فاكه. سبرة ابن أبي فاكه хәбәрдә قال سمعت رسول الله мин бер вакыт Аллаһның илчесенең болай дип әйткәнен ишеттем. Якул әйтте: إن الشيطان قعد لابن آدم فبأطرفه فقعد له بطريق الإسلام. Шынлыкта шайтан Адәм баласының һәрбер юлында утырып тора. Адәм баласының һәрбер юлында утырып тора, бигрәк һәм шулай иң беренче кайда ул аның исламга барасы, исламга керәсе юлында, ислам юлында шайтан утырып тора. Фақал, ягъни исламга киләсе, исламга керүче кешегә әйтә шайтан: Туслиму ва тазару динәкә ва дина абаика ва абаи абнаик. Син ди хәзер исламга керәсеңме? Син хәзер туры юлга басасыңмы? Үзеңнең әтиең, әниең, әбиең, бабаң булган динне калдырасыңмы дип әйтә. فعصاه فأسلم ثم قعد له بطريق الهجرة. Ләкин бу кеше Аллаһның рәхмәте белән бу шайтанга буйсынмый, исламны кабул итә, туры юлга баса, һәм шунда шайтан аның икенче юлына килеп утыра. Ул да булса хижра кылу юлына, ягъни күчеп китү юлына килеп утыра. فقال تهاجر وتدغ أرضك وسمائك إنما مثل المهاجر كمثل الفرس في الطوال. Шунда исем бу бер кеше, мәсәлән, үзенең динен, ислам динен булдыра теләгәнчә тотар өчен, ягъни ислам диненә, ислам дәүләтенә күчеп китергә теләгәндә, бу шайтан аның янына, ягъни бер инде ислам, мәсәлән, хәтта ислам дин, ислам җиренә күчеп китергә дигәндә, мәсәлән, кеше тора Рәсәйдә, мәсәлән. Бер кая тора, бер авылда тора, монда бер бөтенләй ислам дине юк. Монда мәчетләр юк. Һәм белә, мәсәлән, кайсыр Татарстанда, мәсәлән, ягъни башка җирдә ислам таралган мәчетләр бар, дәресләр бар, гыйлемияләр бар. Шунда күчеп китергә тели. Булар барысы исламга күчеп китү. Һәм шунда шайтан моның каршына килеп утыра, шул юлына әйтә: "Син хәзер ди, шушы торган җирләреңне, шушы күкләрне калдырып күчеп китәсеңме ди? Шунда күчеп китүче бит ул бәйләнгән ат сыман ди", әйтә шайтан. Фагасаху фахаджара. Бу кеше аны тыңламый һәм Аллаһ ризалыгы өчен күчеп китә. Сумма кагада лаху битарикил җихад. Шуннан соң шайтан инде моның җихад юлына, ягъни Аллаһ юлына, тырышлык күрсәтү юлына килеп утыра. Факала тухаджиру факуа җахту нафси вал мал. Син хәзер Аллаһ юлында тырышлык күрсәтергә, Аллаһ юлында тырышырга, көрәшергә тырышасыңмы ди, җыйнасыңмы ди? Бу бит үзеңнең нәфсеңне, ягъни үзеңә йөк алу, нәфсеңә йөк алу һәм малыңны сарыф итү ди. فتقاتل وتقتل فتكتب المرأة فتنكح المرأة. Син бит бу юлда үләргә мөмкинсең ди, Аллаһ юлында үләргә мөмкинсең ди. Һәм син үлсәң, синең хатының ди башка кешегә кияүгә чыгачак. ويقسم المال. Һәм синең малыңны башка кешеләр бүләчәк. فغصاه فجاهد. Һәм бу кеше моңа буйсынмый һәм тырышлык күрсәтә Аллаһ юлында. Аллаһ юлында көрәшә. Фaqal Расулуллаһ. Һәм шунда Аллаһның илчесе әйтте: "Фаман фагала залика кана хаккан галаллаһи азза ва джал ан юдхилаху аль-джанна". Һәм кем шулай эшли, менә без эш юлны атап үттем бу хадистә. Кем шулай шайтанга буйсынмыйча Аллаһ теләгән эшне эшли икән, димәк, аның Аллаһ каршында хакы булачак. Нинди хакы? Аллаһ аны җәннәткә керсен дип. Аллаһ аны җәннәткә керсен дип. وَمَنْ قُتِلَ كَانَ حَقًّا عَلَى اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ أَنْ يُدْخِلَهُ الْجَنَّةَ. Һәм кемдә кем Аллаһ юлында үлә икән, Аллаһ аны җәннәткә кертергә аның хакы булачак. وَأَنْ غَارِقَ كَانَ حَقًّا عَلَى اللَّهِ أَنْ يُدْخِلَهُ الْجَنَّةَ. Һәм кем Аллаһ юлында батып үлә икән, аның Аллаһ каршында хакы бар. Нинди? Аллаһ аны җәннәткә керсен дип. وقصت دابته كان حقا على الله أن يدخله الجنة. Шулай хәтта үзенең атланып йөргән хайваннан, мәсәлән, атыннан йыгылып төшсә дә, Аллаһ аны җәннәткә керсен дип аның хакы бар. Тайып.
Bu hadis bik de faydalı hadis. Hem de şeyh bu hadiske tefsir bilgende ayta in birinchi de hazal hadisu fihi dalil ala bayani gadavati şeytani ve cundiki li bani Adem. Bu hadiste in birinchi dalil nindi? Şeytan hem anın gaskeri Adem balasına düşman. Kişi mantığına gül bilirge tiyiş. Şeytan hem anın gaskeri Adem balasına düşman bulup tura. كما قال الله عز وجل الله سبحانه وتعالى Kur'an'da aytti inne şeytana lekum gaduvun fettehizuhu gaduven şınlıkta şeytan sizin düşmanınız hamanı özünüzge düşman itip alığız innema yadğu hizbehu liyekuna min ashabis sagir şınlıkta şeytan özünün ipteşlerin ana iyergen kişilerini koya şakıra Qurqinish g'azabga chaqira, mangilib g'azabga chaqira. Alloh subhanahu taolo shulay Qur'onda narsa deb aytadi. Ulaika yad'una ilan nar, fallohu yad'u ilal jannati vallohu yad'u ilal jannati wal maghfirati minhu. Allah ana wal maghfirati biizni. Allar da shundoqda sizni qo'ya o'tqa chaqiralar. Lakin Allah subhanahu taolo kishilarni qo'ya chaqira o'zlarining maxluqlarini. O'zining g'afu etuvini ham jannatga chaqira. O'zining g'afu etuvini ham jannatga chaqira. Shunga ko'ra g'ajablanasan. Kishilar bugun payg'ambarimiz Qur'onda, sunnatda kela ayda adam bolasi, ya qulum, ya bandam, ayda shuni ishla. Ayda bulay ishla, jannatga kirasan. Bu dunyoda da oxiratda da baxtli bo'larsan. Lekin kishi anga ermi, kimga yara? Shaytonga yara. Kishi anga ermi, shaytonga yara. Bir nin dalilsiz, bir nindi va'dasiz shaytonga yara ham o't yo'ldan bora. Barakallahu fikum. Ikkinchidan Shayx ayta bayanu turuq allati yati minha va yadkhulu ala an-nas bisababi al-wuqu' fiha. Shunday bu hadisda shaytonning kishilarga turli yo'ldan keluvi. Ham eng birinchi yo'l u nindi? Sadduqun nas an dukhuli fil islam. Ham eng birinchi shayton kela kishilarga qachon? Kishilar islomga kelganda. Kishilar islomga kirganda, bir kishi islomga kela boshlasa, ya'ni islomda bo'lib Alloh yo'lina bosira tilasa, anga hech shiksiz uning yo'lina kim kelashak? Shayton kelashak. Shayton kelashak. وهذه أكبر المصيبة يتسلط بها الشيطان وجنده على بني الإنسان. Ham bu big zo'r bala. Ham bu big zo'r bala, ham shayton o'zining g'askari bilan qizg'anishga qarshi kishilarni narsa, kishilar ustidan bugun ustunlik oladi. Qarasi ko'pmi kishi Allohga ishonmaydi bugun. Butun narsa ochiq, butun narsa belgili, din belgili, bor narsa anglashila. Alloh subhanahu taolo hatto bizning tira-yog'imizda g'alamatlar, bunga Allohning borlig'ini anglatuvchi barliq narsalar borliqqa keltirdi. Lekin kishi Alloh yo'lina kirmaydi. Hatto bugun men musulmon deb turgan kishi Allohga ibodat qilmaydi. Narsaga mishayta. Hamondan sen so'rasang, nega sen Allohga ibodat qilmaysan deb u senga javob bera olmaydi. Nega sen namoz o'qimaysan? Senga narsa mishayta namoz o'qirga. Nega sen Allohga ishonmaysan? Simit Allohga ishonsang, namoz o'qisang, Allohga ibodat qilsang, sening dunyodan bu hatto bu yashay turgan dunyodan bir narsa kelmashak. Kerisincha sening ortashar, sening molingda, bolalaringda, o'zingda barakat bo'lib, hatto Alloh senga bu dunyoda baxt berajak deb aytasan. Nega sen Allohga ibodat qilmaysan? Ayta olmaydi. Kim ortdan yara? Kim ortdan yara? Shayton ortdan yara. Shayton ortdan yer. Shunga ko'ra ayta, Shayx qizg'anchiqqa qarshi bu balalik ham shayton ko'p kishilar ustidan narsa idora ayta, ustunlik oladi. To'yib. Fakam ummatin khurimat min aytik فلننظر إلى اليهود من يوم بعثه النبي صلى الله عليه وسلم إلى يومنا هذا وهم ثابتون على عقائد الفساد والشرك الأكبر. Haminde bunda aldan Şeyh ayta qara deb bugungi kunda Yahudlarga masalan. Yahudlar payg'ambarimizdan bir shaharda yashadilar. Islomni qabul etdilarmi? Yo'q. Hatto ularga haqliq belgilaydi. Hatto bugungi ular payg'ambarimiz kunidan boshlab
Birinchi islom kelgan vaqtdan boshlab bugungi kunga qadar kerincha narsa islom deganda tugul, kerincha islomga qarshi kurashalar. Islomga qarshi sug'ishalar. Shayton ortidan ermishsa, kim ortidan bular ersinlar endi? Shayton ortidan ermishsa, kim ortidan ersinlar endi dey. Shulay shulay sheyx kitira kimlarni? Nasaralarning g'olimlarin misolga kitira. Albatta, g'odiy kishi, ya'ni ular bilmaylar. Ular bugun g'ibodat qilgan dinni haq din deb o'ylaylar. Lekin nasaralarning g'olimlari bet shulay bilalar. Әллә алар белмиләрме, аларның китаплары инде 40 тапкыр күчерелеп, язылып, үзгәртелгәнен беләләр бит? Беләләр. Әллә алар белмиләрме, Коръәннең бүген Пәйгамбәребезгә индерелгән вакыттан алып бүгенге көнгә кадәр бер хәрефе, бер ноктасы, бер үтер үзгәрмәгәнен. Әллә белмиләрме? Беләләр бит. Беләләр моның хак икәнен. Бу алар укыган китапны инде кешеләр күчереп, язып, үзгәрткәнен беләләр, ләкин ислам динен кабул итәләрме? Юк, кабул итмиләр. Шайтан аларны алдалый. Чөнки бит Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ субханаһу тааля Коръәндә әйтте: "Фала ва раббука ла ю'минун хатта юхаккимука фима шаҗара бейнахум, сумма ла яҗидуна фи анфусихим хараҗан мимма қадайта ва юсаллиму таслима." Юк ди. Алар чынлап иман китермәячәк. Син карар, син чыгарган карарга иман китермичә. Ким чыгарган карарга? Пәйгамбәребез чыгарган карарга. Һәм шуннан соң күңелләрендә бер нинди капма-каршылык тапмыйча, моны хак дин дип хаклатып кабул итмичә, алар чынлап иман китермәячәкләр. Тайм тагын. وقال عليه الصلاة والسلام شلون Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti وَالَّذِي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ. Мен де өзім Мұхаммеднің жаны Алланың қолында болған зат белән ант итәм, ягъни Аллаһ белән ант итәм ди. لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار ди. Кем генә ди? Нинди генә диндә булмасын бу кеше, Яһуди динендә булсын, Насрана динендә булсын, мин килгәннән соң ди, әгәр миңа иман китермәсә ди, миңа иман китермичә. Ягъни миңа иман китермичә, ягъни Пәйгамбәр Мөхәммәдкә саллаллаһу алейхи ва саллям иман китермичә үлеп китсә ди, нәрсә ди? Бу кеше һичшиксез утта булачак. Нинди генә диндә булмасын, нинди генә диндә булмасын. Тайып. Кул я юханнас инни расулуллахи илейкум джамиган. Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә әйтте, Әл-Аъраф сүрәсенең 58-нче аятында әйтте: "Эй Мөхәммәд, мин ди сезнең барыгызга да, барлык кешеләргә дә илче ди. Барлык кешеләр эчендә илче ди." Тайып. Шулай турукусан, мәсәлән, булды, беренче ел булды. Әйттек, шайтан кешенең исламга кирү юлында утырып тора. Һәм кешегә шушы исламга кергә кымау шаулый, кирмәди. Хәзер син әбиең, бабаң булган динне калдырып китәсеңме ди? Әле бу ислам диненә кирүче генә кеше түгел, хәтта бүген ислам динендә булган кешегә дәгән, әгәр хаклыкны китерәсең икән, ул нәрсә ди? Әйтәсең, менә кара ди, менә Аллаһның әмере, менә Пәйгамбәребезнең сахих хәдисе. Без Пәйгамбәребезнең сахих хәдисе дигәндә, димәк, сиңа килеп Пәйгамбәребез әйтә: "Менә шулай итеп намаз укы" дип әйтә сиңа Пәйгамбәребез әйтә, менә аның хәдисе. Ул нәрсә ди? Юк ди. Без алай эшләмибез ди. Чөнки безнең әби бабаларыбыз алай эшләмәделәр ди. Менә инде без инде шулай, безнең әби бабаларыбыз шулай гомер буе эшләгән, без дә шулай эшлибез. Син хәзер безгә моны дөрес түгел дип әйтәсеңме ди? Нәрсә ди? Әби бабаларның диннәренә әйләнеп кайталар. Әллә Пәйгамбәребез, әллә Аллаһ субханаһу тааля үзенең илчесе итеп әби белән бабайны җибәрдеме? Кемне җибәрде? Мөхәммәд алейхиссаламны җибәрде. Син бит шәһадәт әйткәндә әйтәсең: "Ла иля ашһаду алла илаха иллаллаһ Мөхәммәдур расулуллаһ" дип. Мин шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк һәм Мөхәммәд аның илчесе дип шәһадәт китерәсең. Китермисең бит, минем әбием, бабам, әбинең бабасы, бабайның бабасы дип Аллаһның илчесе дип шәһадәт китермисең бит. Мөхәммәд дип шәһадәт китерәсең. Шулаймы? Шулай Аллаһ субханаһу тааля Коръәндә әйтә: وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا. Әгәр аларга әйтсәм ди, Аллаһ Коръәндә әйтә:
Аллаһка Аллаһ иңдергән сыман, ягъни Коръәндә килгән сыман гыйбадәт кылыгыз дип әйтсәң аларга ди, алар әйтәләр ди, юк ди. Без үзебезнең әтиләребез, әниләребез, бабайларыбыз гыйбадәт кылган шикелле гыйбадәт кылабыз дип әйтәләр ди. Аллаһ субханда Коръәндә дәвам итә. Әүләү кана шайтан ядуху иля газабис сагир. Әгәр Аллаһ шайтан аларның әтиләрен, әниләрен, бабайларын адаштырган булса, газапка чакырган булса ди. Аңлыйсызмы? Шуңа күрә бәлки синең әтиең белән әниң, ягъни минем әтием белән әнием адашкан булгандыр. Ялгышкан булгандыр. Мөмкинме шулай булырга? Мөмкин әлбәттә. Ничек инде син алар артыннан йөрәсең? Без нәрсә артыннан йөрергә тиешбез? Коръән белән сөннәт артыннан йөрергә тиешбез. Монысы нәрсә булды? Исламга керү юлы булды. Икенче юлда тора шайтан нинди юлда? Кеше саддыкум гал хиджрати мин биладил куфри иля биладил ислам. Берәр кеше күферлек җиреннән ислам җиренә күчеп китәргә теләсә, шайтан аның каршына килеп туктый. Шайтан аның каршына килә әйтә, һәм хәзер син шушы җирләреңне, шушы күкләреңне калдырып китәсеңме ди. Шуңа күрә бүген дә без моны күрәбез. Ниндидер илләрдә, ниндидер республикаларда, мәсәлән, бүген кешеләргә хәтта балалары белән мәчеткә килергә тыялар. Сакал үстергә тыялар, сакал үстерләргә төрмәгә ябалар, сакалларын кырбаталар, хатын-кызларга яулык ябырга тыялар. Ничек син шуннан соң шушы илдә каласың? Ничек син шуннан соң шушы илдә каласың? Син бит ислам динен теләгәнчә, Аллаһ әмер иткәнчә үти алмыйсың. Үти алмыйсың. Аллаһ субхана тааля Коръәндә шундый кешеләр турында нәрсә дип әйтте? Инналлазина ятаваффакумул малаикату дамитгис. Кайман ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتحاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. Аллаһ субханда шундый кешеләр турында әйтә, менә шулар ди. Кемнәр үзләренең җаннарына зулымлык китерделәр ди, үзләренә. Фәрештәләр буларның җаннарын алганда әйтәләр, сез нәрсә эшләдегез ди? Нигә сез шундый хәлдә булдыгыз ди? Нигә сез шундый хәлдә булдыгыз җирдә ди? Ягъни Аллаһка гыйбадәт кылмадыгыз, Аллаһның барлык кушкан әмерләрен үтәмәдегез. Алар әйт нәрсә дип җавап бирәләр бу кешеләр? Без ди дәгыйф идек ди. Безгә моны рөхсәт итмәләр, безгә тыйдылар, сакалны үстергә безгә рөхсәт итмәләр, яулык ябырга безгә рөхсәт итмәләр, тыйдылар, безне төрмәгә утырттылар дип әйтәләр. Шунда фәрештәләр әйтәләр, калу ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجر فيها الذي Аллаһның җире киң түгел идеме ди, шунда күчеп китергә сезгә. Фаулайка ничек? Маъвахум җаһаннам. Һәм бу кешеләрнең урыннары җәһәннәм ди, васаат масир. Нинди начар кабахат урын бу ди. Шуңа күрә син сиңа бүген ислам динен тотырга рөхсәт итмиләр. Сиңа бүген сакалың, хәтта шул сакалыңны да үстерәр. Ничек син шуннан соң каласың? Әллә бүген күчеп китергә башка урын юкмы? Ислам дәүләтләре, төрле Африка җирләре булсын, башка җирләре ислам динен, син ислам динен гыйбадәтне үтәгәндә сиңа бер кеше бүрсе әйтми торган җирләр бар. Нигә шунда күчеп китмисең? Нигә бу балаларыңны шул күферлектә үстерәсең? Барагал, шуңа күрә бу хәдискә килгәнчә икенче юл нәрсә ул? Шайтан утыра торган юл кешенең Аллаһ өчен күчеп китәсе юлында. Кешенең Аллаһ һәм өченче юл нинди булды? Әгәр кеше Аллаһ юлына көрәшергә чыгар икән. Мәсәлән, берәр талибул гыйлм китергә җыена, мәсәлән, гыйлм алырга. Мисал өчен, калдырып үзенең өен, гаиләсен, шунда шайтан килеп әйтә, син хәзер китәсеңме ди? Анда бит авыр булачак. Анда бит акча бетәчәк. Һәм син китсәң, син анда үләргә мөмкинсең. Синең хатының башкага кияүгә чыгачак. Синең малыңны бүлешәр. Шайтан килеп ушулай итеп нәрсә? Кешене куркыта. Баракаллаху фикум. Шуңа күрә бу хәдиснең төп мәгънәсе нәрсә булды? Шайтан гел кешенең дошманы. Һәм гел аңа каршы килә. Үзенең гаскәре белән гел каршы килә. Һәм гел аны адаштыруда барлык үзенең көчен көтүгә, һәм инде без менән хәтерисме башка хәдистә әйттек, хәтта кеше җан биргәндә шайтан үзенең мөмкинчелеген калдырмый. Хәтта кеше җан биргәндә шушы ахыргы мизгелдә килеп үзенең барлык ахыргы көчен түгеп, шушы адам баласын адаштырырга тели. Һәм инде шушы урында бүген тукталырбыз.
سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.